إلهي من الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك Я Раббыбыз Аллаһ, шушы укыган намазларыбызны, кылган догаларыбызны, тоткан уразаларыбызны, биргән сәдакаләребезне, чалган корбаннарыбызны, кылган хаҗ гыйбадәтләребезне һәм барча кылган гамәл гыйбадәтләребезне киң рәхмәтең белән кабуллардан кыл. Бездән дога өмет итеп, кабердә ятучы мөселман, мөслимә, мөэмин, мөэминә, әби-бабаларыбыз, әти-әниләребез, ир туганнарыбыз, кыз туганнарыбыз рух шәрифләренә ирештер, аларның барчасының да белеп-белмичә кылган гөнаһларын кичер, изгелекләрен арттыр, каберләрен нурландыр, сорауларын җиңелләрдән кыл, аларның рухларын бездән шат кыл. Безгә үзебезгә шушы дөньяда яшәгәндә кушканнарыңны үтәп, тыйганнардан тыелып яшәргә, гомер итергә насыйп әйлә. Ризыкларыбызны, малларыбызны хәләл юллар белән кәсеп итергә ярдәм ит, ризыкларыбызга, малларыбызга бәрәкәтләреңне иңдер, күңелләребезгә тынычлык, тәннәребезгә саулык-сәламәтлек бир. Я Рабби Алла, безнең дин кардәшебез Габделәхәт улы Марат наркоздан соң медикаментозный төшкә кергән һәм, Я Рабби Алла, аңа сәламәтлек бир, Я Рабби Алла, шифаларыңны бир һәм безнең арабызга әйләнеп, Я Рабби Алла, намазларда катнашырга бергә насыйп әйлә, Я Рабби Алла. Һәм дә балаларыбызга, оныкларыбызга тәүфик-һидаять бир, мәрхәмәтле, шәфкатьле, игелекле, әти-әнисен, әби-бабасын хөрмәт итүче бәндәләрдән булып, үзеңнең динеңне куәтләүче бәндәләрдән булсалар иде. Актык сулышларыбызда соңгы сүзләребез Лә иләһә иллаллаһ, Мухәммәдур Расулуллаһ кәлимәсе булып, Соңгы урыннарыбызны барчабызның да үзеңнең Фирдәүс җәннәтеңдә кыл. Раббана гфир ләнә вә ливалидәйнә вә лилмуъминина яумә якумул хисаб. Раббана һәб ләнә мин әзваҗина вә зурриятина куррата әгъюни вәҗ'альна лилмуттакина имама. Раббана ла тузигъ кулубана бәгъдә из һәдәйтәнә вә һәб ләнә мин ләдүнкә рахма иннәкә әнтәл вәһһаб. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. الله.